Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләребез. Эфирда безнең вакыт тапшыруы. Студияда Альбина Шәйхетдинова. Алдагы минутларда. Ақсақал әдебебез Риза Шафиның туына 95 ел. Ижауда аңа бағышлап, шушы жерден, шушы туфрақтан есемле кеше ауызды. И туған тіл, и матур тіл. Февральда туған тілдеріні зорлай тұрған күн бар. Хәр йөрәктә милли нур бар. Татарым балкыр әле дип яза Воткинс шәһәрендә яшәп иҗат иткән шагыйребез Риза Шафи. 20 февральдә аның тууына 95 ел тулды. Шагыйрьне искә алырга йөрәгендә милли нур булганнар җыелды да. Абыйларның китап киштәләре бар иде. Анда китаплар. Мин үсә торгач, минем бу җитте киштәләргә. Хәзер аларның китабын алам да укыйм, куям, но яратмыйлар. Кешеләр күтәрделәр дә куйдылар. Минең бу җитми хәзер. Үзем китап чыгарырга уйладым. Конфет фантикларын фәләндән җыйдым да, уртада мәсәлә әни тегеп бирде. Минем шундай фантикларын җыйган 10 китабым булды хәзер. Үйдәгеләре еллар узгач, шешләрне шолкынган Ризаның үз китаплары дөнья күрер дип уйламаганнардыр да. Мәктәптән соң педагогия институтының Татар теле һәм әдәбияты факультетына кергән егетнең хыялларына сугыш киртә була. Хәрби училищега китәргә туры килә. Абыйсы шагыйр Исмагыль Шафи фронтта һәлак була. Ризага үзе дистейлардан соң гына йолдызлы погоннарын сала, каләмне корал итә. Рауил Фәйзуллин Риза Шафиның китапларын укыгач, аның шигырьләре белән танышып чыккач, уфтанып шулай дип әйтеп куя. Бу кеше хәрбиләр юлыннан китеп, моның өчен бу бит татар халкына бер бәлә булган. Әгәр дә бу шагыйр булып китсә, бу иң-иң дәрәҗәле шагыйрьләрнең берсе булыр иде дигән. Һәм дөрес әйткән, чыннан да Риза абый бик тә бик тә талантлы шагыйр иде. Һәр мәсьәләгә үзенең фикере бар иде аның. Үзенең фикере бик тә төпле иде. Ул үзенең фикерен шундый беркемдә дә булмаган шигъри ысуллар белән язып бирә белә торган иде. Тирен фәлсәфи иҗатына Казанда да югары бәя бирәләр, язучылар берлегенә кабул итәләр. Ризага Удмуртия җирлегендә башка шагыйрьләр дә үз тирәсенә туплый. Остаз да кирәк чакта аяксыз тәнкыйтьче дә була. Удмуртияда Яңарыш газетасы чыга башлау аңа канатлар куя. Шигырьләрен халкына җиткерү бәхетенә ия була. Риза абый исән чакта портретын мин ясадым. Бик урысча әйткәндә организованный кеше. Теге хәрби кеше булганлыктанмы? Аның бөтен шигырьләре шундый тәртипле, бөтенесе теккән, нумерлаган, бөтенесе шундый тәртиптә иде. Аның сөйләшүе дә бик шундый акыллы гына, тирән генә күп сөйләшми торган кеше иде. Менә бөтенесе шулай истә калды. Үзенә тартып торучы сөйкемле, йомшак күңелле, җыр телле шәхес иде дип искә алалар танышлары, иҗатташлары. Тыйнакта була, Ризаганың каләм тибрәтүен үзе исән чакта күршеләре генә белә. Вафатыннан соң бер ел үткәч, яшәгән йорты диварына истәлек таш эленде. Кабрендә шагыйрьләр күңеледәй акташ. Әдипләр Воткинскийга иҗади сәфәрләрен аны зират кылудан башлыйлар. Татар җәмәгатьчелеге Риза Шафиның тууына 95 ел тулуны зурлап билгеләп үтте. Шушы җирдән, шушы туфрактан без исемле әдәби музыкаль кичә белән Казан яршалы кунаклары катнашында. Риза абый бөтен дол иң беренче менә Ижаудагы әдәби майданны, әдәби мохитны зур Татарстан күләменә чыгарган кеше. Шул ягы белән безгә әһәмиятле ул. Аның тирәсенә тупландылар башта. Шигыр язучылар булган, иҗат белән шөгыльләнүчеләр булган. Чөнки Ижауда ким дигәндә 120 еллык татар мохите бар. Һәм менә шушы 120 еллык татар мохитенең соңгы 40 елы ул Риза Шафи белән бәйле. Шул 400 елда халкы Шинҗан аткан Риза ага багышланган кеше аның иҗатын барлауга гына кайтып калса дөрес булмас иде. Түгәрәк өстәл артында җитди сөйләшү узды. Тел әдәбият язмышы турында. Яшьләрнең басма матбугат китап укымауларына борчу белдерделәр. Алар арасында иҗат белән кызыксынучылар да кими бара. Әгерче шәһәрнең күңел чишмәләре иҗат берләшмәсендә дә бу сизелә. 30 артык кеше инде безнең анда. Күбесе аның менә бүгенге көндә безнең өлкән яшьтәгеләр, пенсия яшендәгеләр инде.
яшларны менә бүген тыңлап отырганасың, миндә нәкъ шундый ук фикергә килде миндә. Яшларны хәзер телефон белән компьютердан аерсак кына без шунда тарта алабыз. Әгәр дә инде хаманда шушы ук эш дәвам итә икән, алар укымаячак та, язмаячак та, булган яшларны без саклап калырга тырышабыз. Ничек иттереп инде? Очрашулар оештырабыз, мәктәпләргә барабыз, алар белән әңгәмәләр корабыз инде. Аннан соң үзебездә төрле мәдәни чаралар оештырып, кызыксындыру уятабыз, ләкин бик авыр бүгенге көндә. Менә бу әдәбиятка тарту, язуга әдәбиятка тарту бик авыр, әлбәттә. Үзебездән тора. Һәм әдәбиятны саклауда нык нәрсәдән тора. Әгәр дә безнең әби-баба җырларын онытмасалар, һәм иң беренче чиратта туган телдән аерылмаенча Хушулук Кади Токтош, Хасен Туфан, Абдулла Токай язганнарны, Муса Жәлил язганнарны кабат-кабат укысалар, Исхакыйны сагынсалар, татар әдәбияты яшәячәк. Удмуртия типләрен мәркәз вәкилләренә үпкә үтенечләрен дә ишеттерергә омтыла. Чит төбәктә яшәп иҗат итүчеләрнең китаплары нәшриятта озак тоткарлана, әдәби премияләрдә өмет кенә булып кала. Аны ижауларына үпкәләп, үпкәләү эшләре бик күп. Бүгенге көндә 239 язучы без инде булганча, теләгәнчә чит төбәкләрдә дә рәҗитмәскә тырышабыз. Һәм шул вакытта менә китаплар чыгу мәсьәләсе. Китаплар чыгу мәсьәләсендә дә әгәр дә бүгенге көндә алсак, Татарстан китап нәшриятендә Татарстан язучылар берлегендә әгъза булып торган язучыларның әгәр дә алам икән, бик сирәгенеке күп еллар чыкмагандыр. Ә күпләренеке 5 ел арасында Татарстан китап нәшриятында чыкты. Бер генә республикада, Россиянең бер генә төбәгендә дә бушка китап чыгару хәзер юк. Риза Шафиның да бастырылмаган мирасы бар. Ул киң кырлы әдәби дә, лирик шигырьләр, юмор, сатира балалар өчен дә язды. Алар һәм мәкаләләргә тартым ике юллыклары, хикмәтле сүзләренең берләше кулъязма хәлендә. Ул аларны иҗатташы Гөлфия Исхакова калдырган. Вафатына 14 ел. Әдәби мирасын Казанда китап итеп бастырасы иде дигән тәкъдим үтенечтә яңгырады. Без инде шушы очрашуыбыз нәтиҗәсендә иҗади элемтәләребез безнең тагын да ныгыр дип ышанабыз, чөнки без Казан утлары мәйдан журналында язучыларыбызның иҗатларын күрәсе килә иде. Һәм алга таба да менә бу хыялыбыз булмаган хәтта элемтәләр бар иде, ләкин менә бу элемтәләр тагын да җанланыбрак китәр дип ышанабыз. Туган туфракны юксыну хисе читтә яшәүче һәр татар әдәби иҗатына хастырыл. Риза Шафи шигырьләрендә туган төбәге Башкортстан кыялары бөркетләренә дан җырлый. Тантана аны лоло белән башланып китсә, кичә барышында Удмуртияны кеше ватан иткән шагыйрьләрнең дә иҗат җимешләре яңгырады. Шагыйр публицист Гымран Сафинга Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән медаль тапшырылды. Сәхнәдән чыгышларны җыелган халык тында алмый карап тыңлап утырды. Китап түгел, тере аралашу аша әдәбият, шигърият дөньясына якынайды. Риза Шафи кебек чын шагыйрьләр вафатыннан соң да иҗаты белән халыкны берләштерү көченә ия. Риза Шафи туган көн халыкара туган тел көне белән янәшә. ЮНЕСКО карары белән тәгаенләнгән дата. Бүген дөнья халыклары 6000 телдә сөйләшә. Һәр кем өчен иң кадерлесе үз теле. Алдагы сюжетыбыз телебез кадерен белүчеләр хакында. Шара зурмы, кичкенәме, ансы мөһим түгел. Туган телгә багышланган булуы әһәмиятле. Тамашачылар юк, бара катнашучылар гына. Иман берлеге яшьләре интеллектуаль уен уздыра. Беренче турыбыз перевод слов с татарского языка на русский. Буйдаклар токымы каршында кызлар көчлерәк, кайсы берләре авылда татар мәктәбен тәмамлаганнар. Ижауда белем алалар эшлиләр. Чит мөхиткә дәгу туган телдән ераклашырга сәбәп түгел. Аралашырга җай да, вакыт та табарга була. Үзеңнән тора диләр. Туган телебезне белергә тиешбез, туган телендә аралашырга тиешбез һәм үзебезнең балаларыбызны тәрбияләргә тиешбез, гореф-гадәтләрне аларга тапшырырга тиешбез. Мин менә дөньяны татар теле аша өйрәндем. Үземнең балаларыма ла бер сәт татар телендә аралашырга, сөйләшергә шундый максатым бар.
Татар теленне багышланган чараларны ешрак уздырырга кирәк. Татар телен бик яхшы белмәгән яшьләргә ул инде стимул булачак, татар телен тагы да өйрәнергә ул кызыксыну уятачак. Февральдәге туган телләргә багышланган чаралар апрельгә Тукай айлыгына тоташа. Китапханәдә гадәткә кергәнче татарча диктант язу оештырылачак. Уенда катнашкан яшьләр килергә вәгъдә итә. Биредә шулай ук татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен дәресләр башларга ниятлиләр. Ижауның 10-нчы санлы мәктәбе укучыларының туган телен саклаудагы өлешләре төбәк ара олимпиаданы алып кайткан дипломнары. Айдар татар әдәбияты буенча җиңү яулаган, ныклап әзерләнергә бер китап җиткән. Бу китап татар теле әдәбияты турында 8-нче класстан булды. Анда төрле язучылар булды һәм аларның әсәрләре. Әбисе дә булышкан Такутдин Мусар гаиләсендә туган теленең кадерен беләләр. Алсу да өйләрендә бары татарча сөйләшүләре турында әйтә. Ул безнең үзебезнең телебез, һәм инде без аны сакларга тиеш. Минемчә, без шундый конкурсларда катнашырга тиеш, һәм инде олимпиадалар язарга тиеш. Дуслар, бүгенгә менә шулар иде. Киләсе атнада шушы вакытта очрашырбыз. Сау булыгыз.